Елның соңғы шимбәсе быйылға соңғы адымлары һәм 2020 елның тарихында қалашақ вақиғалар. Исәнмісіз. Күпме яңалық алып келді, күпме ғойләгә шатлық, ә күпмесіне қайғы болып кірді. Ашқынып дөнья қудық, мақсатлар қойдық, оларны тұрмышқа ашырдық. Үмітіне юғалттық, анары қабат ышанып аяққа бастық. Хәр яңа адымыбыз 2020 елның қабатланмас тарихын язды. Коронавирус елның ғына түгел, ғасырның түп вақиғасы болып китапларға кірер. Алдағы репортажда ул ауру исемін әйтмәбіз, табу болсын, әмә ул тұрмышыбызны кешеләрне ничек үзгәртте, шуны күрербез. Бәхет бит ул изге нәрсә. Бүген ул җырлый, җырындагы бәхетнең нәрсәдә булуын да быелгына төшенә. Гөлсинә Пахусныддинова өчен 3 айда дөньяның осты өскә килә, хәзер тормышына икенче күз белән карый башлаган. Тормышның кадерен белергә, табибларның хезмәтен күрә белергә иретте. Аннан соң мин әле бик куркан идем, сулыш юлына бәрә бит инде бу авыру. Жырлый алырмын икән дип мин бик җырларга яратам. Аллага шөкер, менә хәзер рәхәтләнеп сулауына түгел, рәхәтләнеп җырлый алам. Менә аларга мең рәхмәт. Рәхмәтне ул үзе дәваланган Казанның хәрби госпиталь табибларына әйтә. Госпитальнең баш табибы Фахрутдинов Илдар Азатовичка, заместителе Ганиева Кадрия Ишатовнага, бүлек мөдире Фәридә Мирзаяновнага һәм минем палата табибем Гүзәл Рифовнага мең рәхмәт. Бу исемлекне бер туктаусыз дәвам итеп булыр иде. Табибларга рәхмәт. Яшайды. Аның белән мөнәсәбәт тә үзгәргән. Табиб белән пациент бер-берсенә ышанырга тиеш дигән тезис тагын яңадан күтәрде. Әгәр дә менә табиб белән пациент арасында нидер бер ышаныч юк икән, бу дәвалауга комачаулый. Пациентлар әлбәттә үзгәрде. Пациентлар хәзерге вакытта сәламәтлекне саклауны башкачарак карыйлар, табибларны күбрәк тыңлыйлар, табиблар әйткәннәрне үтиләр. Пациентлар үзгәрде, чөнки 20-нче елда үлемнәрдә күп булгач, безнең пациентлар тормышның кирәклеген, сәламәтлекнең кирәклеген, якын кешеләрен югалткач кына күбесенчә аңладылар. Хәлләрне үз күзе белән күргән артист Зөлфия Вәлиева да сәламәтлек бәхәсе, туганлыкның, якыннарның кадере артуын таный. Кешеләргә күбрәк игътибарлы була башладым. Мин кешеләргә күбрәк ярдәмчел була башладым. Чөнки менә шушы авырны узганнан соң, үзем аша кичергәннән соң, мин аңладым. Күпме кеше дөньяда ниндидер ярдәм көтеп яши, игътибар көтеп яши. Менә шушы авыру миңа шулайрак күзләремне ачты, күңел күземне ачты дип исәм дә дөрес булачак. Ярдәм янәшә иде, аны көтүчеләр дә, күрсәтүчеләр дә күбәйде. Татарстанда ел башында волонтерлар саны 2-3 мең булса, җәйгә 60 меңгә җитә. Хәзер алар 63 мең тирәсе. Азык-төлек кирәк-яраклар уларны да өйгә илтеп бирделәр. Гап-ади хәл белештеләр. Кулдан ни килсә, шул эшләнде. Менә Биектауның Алан Бәксәр авылында яшәүче 93-нче тутырган Екатерина Федоровага авыл остасы Гарифулла Сибгатуллин мишен төзәтеп бирә. Мондый мисалларны бик күп китереп булыр иде. Күбесе хәзер эшләрдә бит инде кыскартылды. Ул тоже яшьләр өчен бик авыр. Шуңа сабыр булырга, Ходай Тәгаләдән исәнлек саулык сорарга, самый главный. Сәламәтлекне иң беренче үзебезнең кулда икәнне белергә дигән мақсат қойды ол шушы ел. 2020 ел бізні экономитерге үйретті. Бізні сабырлыққа үйретті. Мәктәпләр бушап қалғаш, оқытушылар да балаларсыз сыныфларының нұрсызлығын әйтә. Хәтта біз осыған ел соңғы қыңырауыны да алар білен шеттен тұрып қына яңғыраттық. Міне шул моментларыны түшіргеніні алар қоян ішіткенлердір. Келіп, біздің гимназиябыз бик матур бит инде. Тәрәзеге ябырылып, біздің шуны түшіргеніні алар қорап тұрдылар. Міне шул моментта мен өзім күземне яшьләр тыгылды. Укучыларның кадере шул кадәр артты. Һәм инде укучылар ишендә укытучының кадере арткандыр дип уйлыйм. Моңарчы сүздәгенә булган эшләр гадәткә керде. Интернет мөмкинлекләре ел ачылышы булды. Өйдә укып булганын, читтән торып табиб киңәшләрен тыңлап булганын төшендек. Телемедицина аша без элемтәдә авырулар белән консультациялар оештырабыз. Апрель айыннан әйткәндә бүгенге көнгә хәтлек 10 меңнән артык телемедицина консультациясын оештырдык. Бу безнең менә беренче казанышыбыз. Тормыш бер мәлгә тукталып калган кебек булса да, әкренләп дәвам итте. Туйлар да узды, концертлар яңа форматта, театрлар азрак тамашачы белән эшләде. Чисталык тормыш рәвешенә әйләнде. Кулларны хәзер көненә 10 тапкыр сабынлап юабыз. Өйдән чыкканда кулга бияләй алмыйча, өскә кимичә чыкмаган кебек,
битлекне дә аларга онытмыйбыз. Бір-біріміз арасында шақырымнар болу, ол әлі ирақ деген сөз түгіл. 2020 жыл бізіне тағында яқын айтты. Фәрузе Мәжитова, Александр Лабанов, Данил Филатов, Адель Миндубаев, Яңаға Сыр каналы. Йомғақлы тапшыруында біз ел давамында бізіне ғажепләндірген, соқландырған, қойдадыр өз іш ғамәлләрі білен ойланырға мәжбүр еткен милеттәшләребізнің есімін атарға болдық. Шуларның бірсі Новосибирскінің вектор фәнни үзәгі жетекшісі милеттәшіміз Ринат Мақсутов. Бұл оның есімі коронавирус білен енеше яңғырады. Ол елдә вирусларын үйрену бойынша иң күшлі білгішлерінің бірсі. Ол жетекләген ұйышма елінің бірінші айынан берлі ковидқа қоршы тұрырдай вакцина әзірлей. Өзіміздікілер біліп тұрық. Міне ол бізге вирусы келешегімізде нелер уәғдә айты. Говорить о том, что вирус SARS-CoV-2 в какой-то момент по мановению волшебной палочки исчезнет, это невозможно. Но сама пандемия, то есть эта текущая ситуация, когда постоянно есть масса ограничений, каждый день происходит очень значительное количество, и каждый день, собственно говоря, даже во всем мире увеличивается количество случаев инфицирования, это, безусловно, прекратится. Мені нешегі тсәңді ашыл вирус темысынан жетке кетіп болмай, әне дүния сөзеклері бір-бір артылы елінің ең популяр сөзлерін отады. Әйдегіз қорық, гәрше мұнда яңалық болмай ашақ. Американың Уэбстер сөзлігі пандемияны 2020 елінің ең көп қолланылған сөзі деп белгілей. Британияның Коллинс сөзлігі локдаун яқлы. Россияның халық фикірін үйрені өзегі коронавирусын алтай. Россияның Рус тілі институты өз изоляция білен апнуление, яғни конституция темасын сайлап алған. Бірнеге қорамай тұрмыш девам ете. Біздің алдағы материалыбыз бұл елінің ең мұхим вақиғаларын құлашылар. Сөз Рани Абдрахманова білен Илдар Сафиуллинға. 2020 жыл не қадар ғана қотлаулы болмасын, Татарстан ел иқтисадында алдыңғы позицияларын сақлап қала алды. Россияда сәнәғәт жетіштіруі һәм тапшырылған тұрак көлемі бойынша республика 4-нче урында, төзелеш көлемі бойынша 6-нче, ә товарны берәмләп сату әйләнеше бойынша 7-нче урынға шықты. Инвестициялар жәлеп итүче төбәкләр исемлегендә безнекләр 1-нче унлыкта, ә гомуми күрсәткечләр буенча Идел буе федераль округында 1-нче урынны саклап килә. Тулайым төбәк продукты күләме буенча быел былтыргыдан калышмый 2 триллион сумнан артып китте. Пандемия шартларында Татарстан предприятиелерінің тұтырықлы ішләуі көрсәткішлеріні сақлауғына түгіл, яңа заводлар ашырға да мүмкінлік берді. Сильную Россию делают сильные регионы, такие как Татарстан, отмечающие в этом году свое столетие. 2020 жыл республикада 2 зур вақиға белән істе қолашақ. Президент әйткенше шуларның бірсі ТАЭСР-ның 100 жылығы. Бұл бейрем оңайынан республикада 15 мың тонн ауызды, оларда 9 миллион кіші қатнаша. ТАЭСР әлемі бүтін дүнияны әйләніп шыға. Республика үсішіне зур үліш күртушілерге ТАЭСР-ның 100 жылығы медалін бөлек еттілі. Біріншісі зурлап Минтимир Шаймиевке тапшырылды. Шаймиев, Минтимир, Шарипов бөлекләнә. Юбилей елында өзінчәлікілі уақиғалар, тарихта бірінші тапқыр миллиад жиыны деп аталған зур мәжіліс өзді. Онда татар халқы үшін мұхим документ қабыл етілді. Президент қоршындағы татар тілін сақлау һәм үстіру мәселелері бойынша комиссия түзілді. ТАЭСР-ның 100 жылдығы магистралі зур Қазан бұжырасы ашылды. Қабан көлі яр бойы цикләндірілді. Яшлер үшін Урам экстрим парк іштей башлады. Икенче зур вакыйга бийек жеңүүнүн 75 жылдыгы. Быйыл ул катнашчылар саны аз болса да барыбер узды. Согуш жылларында жеңүүгө үлеш керткен үчүн Казанга Хизмет батырлыгы даны шаары исемин бердилер. Совет солдатына һәйкел куйылды. Республикага герой шагыйрыбыз Муса Жәлил исемин өртүчү очкоч килди. Саясат өлкәсенә килгәндә ике зур вакыйга игътибарга лайык. Жыйын Татарстан халкы Россия конституциясына үзгәрешләр кертүү үчүн тавыш бирүдә актив катнашты. Күздән республика президентын сайладык. 83% артық тауыш тиіп, онда Рустам Минниханов жеңді. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Но все это достигнуто в результате вашей работы. Пандемия ең зор ықтибарны медицина тармағына юнелтерге мәжбүр итті. То, что сейчас мы видим, это сплав технологии оптимизации.
Быйыл Татарстанда 8 мектеп, 29 балалар бақшасы түзілді. Республикада быйыл бірінші адымнар көптілі комплекслары Қозан білен Олабуғада ашылды. Білімге һәм бірдемлікке юл. Бұл бик иғытибарға лайықлы әйтірейдім лозуны. Татарстан ауыл қызметченнәрі бұйыл рекордлы 5 миллион тоннадан артық ашлық жиып алды. Сыңғы тапқыр мұндай рекорд 2008 жылда қойылған еді. Сүт жетіштіру, бәрінгі жиу бойынша да республика, Россия да бірінші орынды білейм. Бұйыл ғалимлер тайсырының 100 жылығы деп аталған бұдай сорты ойлап тапты. Ә Татарстан ауылда яшау сифаты бойынша түбеклер арасында 4-ші орында. Біздің Ишығалды президент программасы негізінде 1100 Ишығалды түзікілендірілді. Шулай оқ, республикада ғамәлде болған 49 программа бойынша ФАП, лагер, спорт сарайлары, мәдәният ұрлар түзілі. Милли китапхане яңа бинаға көшті. Оқтанышты Әлфия Абзалова хайкелі Туқай районында Илхам Шакиров сыны ашылды. Туған ауылы әнекте Татарстанның бірінші президенті Минтимир Шаймиевқа бюст қойдылар. Әуіл ұйыштырған яңарыш фонды бұйыл 10 жылдығын бейрем етті. Ел жоғалтулар білен барды. Біз шын көңілден яңа йылдар башқа былай зор жоғалтулар алып келмес деп ұшанабыз. Олда бізне яңа проектлар, яңа тұрмыш көте. Хатырлайсызмы, бор Ильяс күні изоляцияда отырғанда федерал телеканалда Зүлейха көзлерін оша фильмі көрсетілді. Ол милләттәшебез Гүзәл Яхина романы бойынша түсірілген еді. Татар қатын-қызының ғибрәтлі язмышын, милләт тарихындағы аяны шырны шағалдырған бұл фильмні түрліше қабыл еттілер. Әмі ол бор Россияге татар халқы есімін шығарды. Бұл фильм елінің мәдени уақиғасы есіміне дәғу айтып, Гүзәл Яхина біздің версия бойынша ғажаплендірушілер есімлігіне кірерге құқылыдыр. Хәм бұл тапшыруын әзірлегенде біз Гүзәл білән әлімтеге кірмеше болдыр алмадық. Ол татарлар тұрмышын Идел бойында ашлық шырын шағылдырашақ тағын бір ғибіретлі әсер язып тәмамлаған. Кім біле бәлкі ұлда келешекті икранға шығар. Гүзәлге біз екі сұрау юлладық. Гүзәл, есенмісіз? 2020 жыл сіздің үшін нендей болды? Экранизация романа «Зулейха открывает глаза». Эта экранизация очень мне понравилась. Она, мне кажется, достойная, и я очень довольна тем, как это было сделано. И вообще всем, как это сложилось. Она, конечно, вызвала неоднозначную реакцию, в том числе и в Татарстане. Очень поляризованные были мнения о ней, но тем не менее я это, конечно, этому очень рада. Второе событие. Я закончила текст третьего романа, он называется «Эшелон на Самарканд», о том, как в 1923 году 500 детей-беспризорников из Татарии, и не только из Татарии, отправляют, эвакуируют в Туркестан, в Самарканд. То есть начинается роман в Казани и дальше перемещается по железной дороге до Самарканда. Вот такие мои два личных больших события уходящего года. Гүзәл ханым, бу кеште біздің тамашашыларыбызға айтар тілектеріңіз бардыр. По-прежнему находить вдохновение, находить радость в общении с близкими, в знакомстве с близкими нам районами, потому что вдруг, внезапно, этот 2020 год показал нам, как интересно могут быть соседние деревни, соседние города и соседние вообще местности. Поэтому желаю этот интерес к тем, кто рядом, к тому, что рядом, сохранять, черпать в этом силы. Всего доброго. До свидания. Бек зур рахмет сізге, бәйрем білен. Дүниеда, Россияда һәм республикадағы тағын қойсы оқиғалар зур әхәмиетке ие. Ни үшін олар? Сұрауларыны біз тапшыруда ел дауамында біздің темаларға өз аңлатмасын беріп барушы 5 білгішке айылладық. Дөнья күлем оқиғалар. Бұл ел бүтін дүния үшін бек қатлаулы болды. Иқтисад үшін бек қатлаулы болды, шынке мәне пандемия білен бір әттен, енді ол кризис аңа тұрдан тұры бәйленді. Дөнья күлемінде мен әтер едім саясат үлкесінде тамырдан бек терен өзгәрінсілер. Мен аларыны шағыштырайым жер тетірау білен. Бірінші шаратта ескаларайым Англияның бүтін Европа елдерінің ойырылып шығуы. Хәм әлбәттә инде Россияға қарата күрәш мәғлүмәт өлкәсендә, иқтисад өлкәсендә. Америкада болған сайлау бар әлбәттә. Әлгі де бая Америкада андай президентнің болуы жоқ еді. Ол жеңілсә дә, өзін жеңуші деп атай хаман, хәм китмәскә төрле-төрле ысуллар таба. Менә Америка, нинди бай көчле ил, менә Франция, нинди тавышлар чыкты. Анда бит Black Lives Matter. Қараларының да хақы бар. Черный имеет значение деген болып,
кара тенлилер билан, ак тенлилер, хакимият билан, андагы урамдагылар, шундай сугушлар чыгардылар, хәзерге бай демократик илде. Карабахта булган сугыш, Арменистан билан Азербайджан арасында, һәм инде яңа геосияси вазгыят, яңа геосияси конфигурация килеп чыкты. Безнең илдә. Безнең конституцияга үзгәрешләр керде. Бу елда улда шулай ук зур вакыйга Россия өчен. Менә Дәүләт Советы да сайланды. Дәүләт Советында менә безнең Татарстан Республикасы президенты. Аның да президиумда булуы бик мөһим, чөнки шулай ук аның инде менә Россиядагы ул сәясәт өлкәсендәге аның статусын да бик яхшы күрсәтә. Тиз генә арада 2 ай эчендә илдә дистәләгән хастахана барлыкка килде. Шушы йогышлы җиргә каршы дәвалар чараларын күрер өчен. Татарстанда җиңү бәйрәмен бәйрәм итү. Татарстанның 100 еллыгын бәйрәм итү. Ул чыннан да бар яктан да нинди дә булса бер тарихи дата гына түгел. Ул бүгенге көндә безнең дәүләтчелегебез булган халык, безнең дәүләтчелегебез автономия рәвешендә дә булса торгызылган дип ул бик ассызлыклап күрсәтелә торган бик мөһим вакыйга булды дип әйтергә була. 100 еллык җөмһүриятебезнең без президентлы булдык. Төбәк башлыгы белән түгел, президентлы булдык. Татар халкының үсеш стратегиясын кабул итү шулай зур әһәмияткә ия булган документ. Бу документның булуы һәм бу бәхәснең интеллектуаль зыялы бәхәснең булуы ул мөһим әйбер, чөнки татар дөньясына бу бераз җитми иде. Зур еллар сөйләшеп килдек татар милли мәгариф системасын күтәрү турында. Күп кенә сүзләр сөйләдек. Быел Аллаға шүкір, яңа мәктәпләр барлыққа келді. Бу инде билингвали мәктәптәр турында сүз бара. Бу Татарстанның тамгасы, беренче президенты, хәзерге президенты һәм халкы, зур эшләрне башкарган кызыклы кешеләр алар булды һәм быелда алар җигитлек күрсәтте. Мәсәлән, шушы катлаулы шартларда булса да, бик шәп икмәк урожай үстерелде. Яңа төзелешләр булды. Заводлар да шушы елларда ачыла башлады. Һәм монда бара бит алга. Тәрәккият барыбер бар һәм бер дә күңеле төште дип әйтмеймін. Татарстанда кәйф шушы сынауны үткәндә кәйф ныклы булды дип уйлыйм мин. Без өр-яңа 2021 ел бусагасында торабыз. Ул президент Рөстәм Миңнеханов тарафыннан туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Кичә генә яңа елның үз символы барлыкка килде. Менә ул, карагыз әле. Әле ел игълан ителгән шук, без бу зур юлга аяк баскан идек инде. Июльдә президент каршында татар телен саклау комиссиясе ойышу тел мәсьәләсенең көн кадагында калачагын гына түгел, аңа яңа мәгънә салыначагын да аңлатты. Татарлыкта без бу ел ничә адым алга атладык. Ишеттен мин кичә берәү җырлый. Шын безнеңчә матур милли көй. Камал театр тирәсеннән узганда ирексездән хәтергә Абдулла Тукайның шушы шигъри юллары килә. Биредә үзенә күрә бер җылы милли мохит хөкем сөрә. Ә иң мөһиме татар җырлары яңгырый. Һәм республика буенча мондый татар сөйләме радиодан кебек яңгыраган урыннар берәү генә түгел. Ә хәзер әйдәгез опас үзәгенә күчик. Тыңлыйк әле. Елдан мондый урамнар тагын да күбрәк булачак. Урамнарда яңгыраган бу аваз киләсе елның символы булып ишетелә. Соңгы 2-3 елда республикада татар милләтенең үсешенә игътибар бермә-бер артуга карамастан, 2020 ел үзге иде. Ул безне уйландырды, эзләндерде. Милләтебезнең киләчәге турында ничек итеп киләчәктә безгә эшләргә, нәрсәләр эшләргә, динебезне, телебезне, гореб-гадәтләребезне ничек итеп сакларга. Сәгате сукты. Быелдан татар милләтенең үз үсеш стратегиясе бар. 30 елга якын сөйләшенгән, соңгы 2 елда әзерләнгән зур документ президент хушуы буенча эшләнде һәм быел табадан төште. Бу бик зур хезмәт, бик күп сөйләшүләр. Анда риза булмаган җирләр дә булды. Аңа карамастан, менә бүгенге көндә безнең шушы стратегияны кабул итәргә мөмкинлегебез бар. Стратегия ул тузан җыеп ятачак документ булмаячак. Аны эшләтер өчен 350 чарадан торган гамәлләр исемлеге булдырылды. Грантлар системасы, милли костюмнар, матур әдәбият, дәреслекләр һәм гомумән һәрбер юнәлеш буенча мәгариф, мәдәният,
тарих. Бұлардың борысын тұрмышқа ұшыру үшін милетнің нық болуы келешекі үмітлі қорауы керек. Біз яңа буының ертегі тотаршы сөйлешешегіне ұшанмасақ, ұзақ уақытқа естепленген нейінде стратегия тұрында сөз болырға мүмкен. Бұл ұңайдан Ментемір Шаймиевнің олдан көріп әйтілген Рустам Минхановта қоплау тапқан әхеметлі проект көп тілді білім беруші адамнар мектеплеріне үміт зор. Олар бұл оқу елінен Қазан білен Алабуға да ішлей. Әр біріміздің сақтысы келе ана тілінде әйтәлер бен. Ананың ең зор бөлігі балаға ана тілін беру. Бері де оқушылар татаршаны да, русшаны да, инглишаны да яқшы үйренерге тиеш. Мақсатымыз мен шып лингваль мектебінің екі түркім балаларын да келешекте саф етіп татарша сөйлесуші кішілер етіп көрілу. Зиялы буын шушында тәрбиеленішек деген үміт зор. Үмітленнәбіз татар тілін бік яқшы білер деп индім. Бұл полилингвальный комплекс біздің үшін бік мүхим. Мұнда қазір балаларының да түгіл әтиенелеріне де туған тілге үйретелер. Хочется, чтобы дети мои разговаривали. Балаларым татарша білсін, сөйлешсін еді деп тілем. Міне мен татар тілін білмем, шуңа өрнек етіп өзімнен башладым. Барысы да үйде һәм мәктепте татарша сөйлеу мұхиты болсын үшін эшләнә. Быйылның июлендә президент карары белән республикада татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы ұйышты. Аның җитәкчесе итеп Марат Ахметов белгеләнде. Әлеге берләшмә ярты ел ішінде зур эш башкарды инде. Әйтик, бер ай элек республикада балалар бакчалары һәм мәктәпләргә төсле матур татарча плакатлар кайта башлады. Аларда татар классик әдәбияты авторлары һәм аларның танылган шигырьләре урын алган. Кеше үзенең телен яхшы безмәсе. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Хәзер Габдулла Тугайның иң аһәңле шигырьләрен Казан урамнарына узып барышлый да укып була. Татар әдипләр әсәрләренең өзекләр, язучыларның канатлы сүзләрен мәгълүмәт такталарына да әле башладылар. Матурлыгы белән уку җайлы күренеп тора бөтенесе. Без татар телен белергә тиеш. Комиссия җитәкчеләре туган телдә сөйләшү-сөйләшмәү мәсьәләсендә читтә калдырмады. Татар булып, татар министрларының да туган телдә чыгыш ясамавы ачыкланды. Исемнәрен атадылар. Белмәгәннәрен өйрәтер, белгәннәрен шомартыр өчен хөкүмәтне тулы составта диярлек татар теле дәресләренә җибәрделәр. Без мәктәптә урыс телен укыдык. Татар теле ул минем туган телем, әни теле. Бу курслар файдалы дип уйлыйм. Туган телне белергә кирәк. Президент өзі де өрнек ясы, татарша сөйлешіп кенә қалмай, милли итеп киіне де. Иқтибар иткенегіз бардыр, соңғы 1-2 елда Татарстан президенті көпшілік рәсми шараларда 20-ші ғасыр башы татар зиялылары костюмынан шығыш ясы. Оңа министрлар, район башлықлары қошыла, хәтті спортшыларда. Киімдәребезне дә, қалибебезне дә миллилік белән тутырасы иде. Президентның киләсе елына туған телләр, халықлар бердәмлеге елы деп атауын җәмәгатьчелек бик вакытлы дип кабул итте. Киләсе елга тагын бер мөһим вакыйга халык санын алу. Милләтнең бердәмлеге аның нәтиҗәсендә чагылачак. Рәмзилә Афиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Татар мәгарифе, әдәбияты, сәнгате дөньясында башланган шушы милли шаукым комиссия рәисе Марат Әхмәтов исеме белән турыдан-туры бәйле дисәк, ялгышмабыздыр. Башлады бит, кузгата да алды. Ул да бүген безне сокландырган кешеләр исемлегендә. Бер яктан карасан, моңарчы безнең туган тел дөньясы ятим булган икән. Ә хәзер аның үз җаваплы кешесе, кайгыртучысы бар. Без Марат Готович белән дә интервью яздырып алдык. Быел башлаган эшне ул үзе ничек бәяли? Бик күп йөрергә туры килде, бик күп эзләнергә, бик күп очрашулар үткәрергә. Ә менә ул шушы очрашулар нәтиҗәсендә туган тәкъдимнәр, фикерләрне мөмкин кадәр инде президентыбыз ярдәме белән иганәчеләренә шушы эшкә җәлеп итеп без берни кадәр кузгалыш ясарга тырыштык бу ел дәвамында. Әле ул эшнең башы гына республикабызда милләт җанлы, татар җанлы, янып яши торган яшьләр дә, балалар да, өлкәннәр дә бик күп. Инде гәрчә без халкыбызның республикада яши торган татар халкының хайран өлеше инде үз телендә аралашмый дип сөйләшсәк тә, менә шөгыльләнә башлагач, аларның күңелләренә тирәнрәк керә башлагач, анда әле ут ялкыны, милләт ялкыны сүнмәгән дигән ышаныч бар. Тапшыруны караучыларга Татарстан халкына сезнең теләкләрегез. Хәйер белән китеп барсын да бу елгысы, киләсе аның уңышлы, хәерле, бәхетле еллар булсын дибез. Республикабызның барлык халкын ихлас күңелдән тәбрик итәм. Киләчәк яңа еллар белән әйткәнемчә, илне көнле сөендереп яши торган бәхетле ел булсын дип телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Без дәвам итик һәм сүзне Данил Сафаровка бирик. Анда ел кадаклары. Исәнмесез. Елға қадақ шайымғақ.
Нинди өмітлер бағылаған едік сеңа 2020. Сен малай әлден ішледің. Бейік жүнгінің 75 еліғын зұрлап ұздырмақшы едік, әмі ветеранларыбызға паратны балконнан ғына қарарға тұры келді. Ветераннар ғына түгіл, өзіміз де тәрәзеге қарап ешәдік бір ара. Біреулер хәтті тойны да балконда ғына ойнады. ЗАГС апасын кран білен мәнерге мәжбүр еттілер. Тек балконға ғына шанып бітмәгіз. Петербургта әне рәті білен қуып түштілер. Бұлар ненде кілейді тұрған екен соң? У вас ус открылся. Спасибо. Аның қарауы Россия хүкуметі бинасын яқшы қарайлар. Түбәсінде қорғаларыны бітіру үшін 42 миллион сум. Нешігірек сізге? В России две беды деген классик. Бұйыл бұ екі беда жетәкләшіп ерді. Міне татарлар көпләп яшаушы Пахвисневы шәхәрі. 150 метр арада 38 юл белгісі. Төләулі трассыларды арта, шуларның бірсін веселый жизнь деген ауылдан башлағаннар. Әмінісі өзібізнің Васильева. Мұнда шифа әзіләп келсәгіз, ғұмырығызны сақлағыз. Посередине дороги торчит столб, и сплошной нету, чтобы объезжали. Шетелге көшейік. Францияда динара низақлар қопты. Америкада тән түсін бөліше алмадылар. Хәтті шахмат ойынына да ілікті. Ачо ақ фигуралар гіл бірінші ерей. Әлі шоңа істеп, ақшта президент сайлаулары. Ең зор рейтинг шушы шебінде болды бұғай. Беларусияны әлі дәсіл күті. Бір татар газетсі шол торыда өзіншәлікілі баш есім білән язма шығарды. Түзігіз беларуслар. Пандемияға ұшырақлы тура келгендірмі, байыл қабір қазушылар ярышын зұрлап ұздырдылар. Чемпионат мен сен айтым. Оқушылар хам оқытушыларда азапланды байыл. Дәрісіні ағаш башына мініп оқырға тура келді, интернет ізіліп. Не десең де, мәктәпке барып оқу көңілдірек енді. Азнақай трудовигін көрір үшін ғіне болса да. Әмі мәктәптен мемимешіні яңалықаларымызда бар. Сіз де Атвали деп оқыдығыз ма? Атвали екен бұ. Рәхмет, Валя. Шығарылыш кешесінде дұрыс язғаннар. Школа дает нам циркуль знаний для черчения квадрата жизни. Пандемиядан жыршылар да зыян көрді. Гастрольге ергенде міне шушылай рақсақланып тақарадылар, нишлетесің бейд. Ақыр шекте көбісі сетевой маркетинг қақырып кетті. Кімдір хужалық ішінде? Башыңа түшсі башмақшы болырсың дей. Видеодағыша. Хәлләр нешек салаваза кейш? Ишсіз? Хәтті сөзлеріне де қапшады коронавирус. Медведев лексиконында міне мұндай істелді «врызнатык». Вена театрында «браво» сөзін тыйдылар. Аны қышқырғанда көп түкірік шәшілі екен. Алайса «әфәрин» неде тыйырға керек? Аннан ғына қалмабыз. Біздің башқа бик матур сөзлеріміз де бар. Сау болығыз. Бұйылғы адамлар тәмам, біз сіздің білен сау болашабыз, көңілдеріміз ошық, ой қияларыбыз яқты, ішілеген ғамәрлеріміз файдалы болсын. Яңа ел білен сізіне.